21 февраль халыкара туган тел көне. Ана теле кеше тормышында нинди роль уйный? Бүген туган телләр саклауга мохтаҗмы? Эфирда таянуны тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, без бүген дә онлайн режимда эшлибез. Әңгәмәдәшләр Skype аша элемтәдә. Гөлшат ханым, беренче сорау сезгә. Туган телләр дигәндә без инде нинди телләрне күз алдында тотабыз? Гомумән алар югала бара диләр кайберләре соңгы елларда. Дөрестән дә шулаймы бу? Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр. Туган тел дигәндә иң беренче чиратта без үзебезнең туган телебез ачылган әти теле, әни теле, милләт телен күз алдыйбыз. Ягъни туган телнең инде традицион билгеләмәсе нәкъ шушыны күз алдый. Ягъни баланың гаиләсенең теле, милләтенең теле, теле ачылган теле дип әйтик. Бу традицион билгеләмә. Инде телләр югалу мәсьәләсенә килгәндә, бүгенге көндә дөньяда безнең өчен генә түгел, гомумән дөньяда шундый зур глобаль процесс бара, телләр югалу процессы бара. Аның сәбәпләре төрле, ләкин иң төп сәбәпләренең берсе булып, ул да булса, теге яисә бу тел көчлерәк телнең йогынтысына бирелә һәм шул шушы хәрәкәт негезендә үзенең актуальлеген, кирәклеген юя дип әйтергә кирәк. Менә шу сәбәптән бу иң төп сәбәпләрнең берсе, әлбәттә сәбәпләр берничә бар һәм әмма менә бүгенге җәмгыятьтә иң мөһиме шул. Ягъни көчле тел аркасында бераз гына көчлерәк тел дип әйтик инде, статусы булмаган телләр үзенең әһәмиятен югалта, кызган шушы рәвешле телләребез югалып бара. Һәм дөньяда бу процесс принципта бара. Инде Россиягә килсәк, Россиядә галимнәр фикеренчә, соң 18 гасырдан алып бүгенге көнгә кадәр шактый телләр югалган дип карала. Төгәлрәк санын 24 тел дип әйтәләр. 24 тел юкка чыккан, шуның 13-е 20 гасыр башыннан бүгенгәчә юкка чыккан дип карала. Һәм күбрәк бу телләр арасында дөнья халыкларының телен күз алдылар. Бүген телләр күпме, Гөлшат ханым, дөньяда? Телләрнең санына килгәндә, галимнәрдә төрле фикерләр бар, әмма инде төгәл мәгълүматлар, рәсми мәгълүматлар дип әйтик, 7139 тел ялгышмасам, бу рәсми тел буларак карала, ягъни бүгенге көндә алар 142 тел гаиләсенә керә, һәм бу телләр бүген бар дип карала. Әлбәттә, саннар төрле булырга мөмкин, чөнки төрле галимнәр 3000-нән 6000-гә кадәр тел бар дигән фикерләр дә бар. Сәбәпләр аның төрле, гадәттә иң төп сәбәп диалект һәм тел арасындагы менә бу тәңгәллек, я булмаса аларны аерым тел итеп карау, яисә диалект итеп карау аркасында менә мондый соннар сикереши дип әйтик, соннар төрлелеге барлыкка килә. Марат әфәнде, телләр югала, яңалары барлыкка килә дип әйтәбез, ләкин шул ук вакытта менә бу процессны инде ничектер кичектереп тә, читләштереп тә булмыйдыр инде әлеге процесстан. Сезнең фикерегезчә, кайбер телләрнең юкка чыгуы, бәлки яңа телләрнең барлыкка килүе бу гадәти күренешме? Туган тел термины туктап китәр идем, чөнки туган телләр ул Россия халыкларына сеңдерелгән уйдырма түгел, аның мәгънәсе ул уйдырма шуннан тора, ул беренче өйрәнгән тел, кеше сөйләшә белә телгән тел дип аңлыйлар, ләкин туган тел ул халыкара атама буенча ул халык теле. Син нинди халык кешесе буласың, синең туган телең шул. Кеше туган телен белмәскә мөмкин. Туган телен белмәгән кешеләр санына карап, халыкның ассимиляциясе турында сүз йөртәләр. Бу иң беренче. Безгә бу уйдырмадан, филологларга сеңдерелгән уйдырмадан китәсе иде. Туган тел беренче өйрәнгән тел түгел, без билгән тел түгел. Туган тел ул синең халкыңның теле. Бу шуна. Инде яңа телләр барлыкка килүе, кайбер телләрнең бетүе мөмкин, чөнки дөньяда беткән халыклар бар, яңа халыклар барлыкка килгәне дә бар. Бу инде күбесе чиратта яңа халыклар барлыкка килүе, империалистик сугышлар ярдәмендә алар барлыкка килә, империалистик дәүләт халыкларның җирләрен яулап ала һәм ул җирне үзләштерү өчен ул халыкларның телен бетерә, ул халыкларны бетерә һәм аларның җирләрен басып ала. Шул рәвештә халыклар юкка чыгалар һәм яңа төр халык барлыкка килә. Бу әлбәттә бик еллар бара торган процесс, ләкин бу империалистик сугышлар, басып алу сугышларында гына барлыкка килә торган әйбер. Шуңа күрә бу туган телләр бәйрәме үткәрелә, ул бәйрәм түгел, ул туган көннәр, туган телләрне саклап калу буенча көрәш көне. Әлбәттә бу
Kireşçiler kini. Bizning ilgine onu beyram etip ütkire, nindidir folklor külmekleri kiydirip, lakin til ul külmekke beylenmegen, til ul jir bilen beylengen. Küp halklarının külmekleri alışına, lakin tilleri saklana, çünkü onların jirleri saklana. Bugünkinde bizning Tatar halkı özünün tuğan tilin saklap kalığı için kireş alıp bara. Bu özünün jirini saklap kalığı için kireş bilen bir. Бик дөрес фикерләр. Әгәр дә бу көн турында сөйләшсәк, менә ЮНЕСКО тарафыннан да әлеге бәйрәм кабул ителгән һәм ул иң беренче чиратта телләрне саклау, аларны киләчәк буынга исән имин җиткерү максатыннан оештырылган ди. Ренат әфәнде, бүген чыннан да туган телләр саклауга мохтаҗмы сезнеңчә? Хәерле кичләр, сыннан да менә сез әле генә ЮНЕСКОны искә алып уздыгыз. Һәм менә шушы ЮНЕСКОның мәгълүматлары буенча алар 2010 елда юкка чыгучы халыкларның атласын эшләп чыгарганнар иде. Һәм анда менә шушы прогнозлар буенча дип әйткәндә, якын киләчәктә юкка чыгарга тиешле 2500 телнең исемлеге бар. Бу зур сан, һәм менә монда инде Гөлшат әйтеп булды, безнең 7000-нән артыграк гомум тел һәм шуларның 2000 ярымы менә хәзерге көндә инде куркыныч алдында. Һәм гомумән менә монда әле тагын берничә прогноз бар, шул ук ЮНЕСКО галимнәре әйтеп узулары буенча, менә бу гасырның азагына шушы 7000 телнең яртысы, ягъни 50%, булай караганда инде 2000 ярым түгел, 3000 ярым тел юкка чыгу алдында торалар дигән мәгънә сүзе бар. Һәм шуның белән бергә менә мин үзем Мурманскта булган вакытта Сам дигән милләтнең вәкилләре белән таныштым. Алар Россиядә хәзерге вакытта 2000 кеше яшиләр. Гомумән дөньяда аларның күбесе Финляндиядә, Швеция, Скандинавия илләрендә аларның саннары 30 000 һәм аларның инде телләре юкка чыккан. Менә бу инде зур трагедия. Һәм менә шушы вәкил Сам халкының вәкиле белән мин сөйләшкәндә, ул ханымга 40 яшь, ул әйтә, мин шушы җәмгыятьнең вәкиле булып торам ди. Һәм алар беләсезме, хәзерге вакытта теге көрәш дигәннән мин Марат Вазыйхович белән тулаем килешәм. Бу чыннан да безнең милләтнең бер көрәш көне бу. Безнең милләт, бәлки инде менә безнең үзебезнең күрше милләтләр, безнең кеше туганнарыбызга караганда шушы туган тел өчен көрәшне алып баручы милләтнең иң беренчеседер. Чөнки ни генә әйтсәк тә, менә шушы безнең тырышуыбыз, безнең шушы алга үзебезнең максатларыбызны куебыз. Һәм анда аның дәүләт күләмендә безнең алып баруыбыз, Татарстан хөкүмәте тарафыннан шушыңа матди ярдәмнәрне бирүләре, бу безнең өчен бик зур әйбер, һәм без аның белән үзебез дә кулган килгәнчә һәрберебез шуңа катнашырга тиешбез. Чөнки менә шушы ук Лев Гумилевның пассионарлык теориясе буенча караганда, һәрбер милләтнең, һәрбер телнең яшәү потенциалы бар. Һәм ул потенциал күпмәдән соң кимеп китәргә мөмкин, шуннан соң ул күтәрелергә мөмкин. Без барыбыз да беләбез күтәрелеш чорын. Ул безнең җәдитчелек дәверенә туры килде. Аннан соң без күтәрелеш чорын тагын берсен күрдек 90-нчы елларда. Һәм менә шушы этаплар арасында ул инде график аскарак төште, һәм хәзер дә без шул аска төшү этабында. Ул күпмәгә хәтле төшәрбез, аннан соң инде платага җиткәннән соң иншалла без күтәрелеп китә алырбыз дип мин ышанам. Һәм бу көнне чыннан да менә Марат Вазыйхович әйткәнчә, мин үзебезнең туган телебез өчен бәйрәм һәм шуның белән бергә көрәш көне дип тә атар идем. Ләкин икенче мәсьәлә дә бар бит әле, монда туган тел белән милләтне бутаучылар да бар. Янәсе, шул ук мәсәлән татарлар бүген инде сан буенча халык саны исәпкә алу узып китте бит инде безнең әле күптән түгел нәтиҗәләре тулаем тиздән генә билгеле булачак. Гөлшат ханым, милләт белән телне бутамауда менә монда төп игътибар нәрсәгә бирелергә тиеш? Чөнки татарлар күп һәм алар барысы да татар телендә аралаша дигән фикер түгел бит әле бу. Туган тел белән без әле монда татар телендә беренчек бәйли алмыйбыз. Чөнки үзен татар дип йөрткән кеше аның туган теле башка телдә булырга мөмкин, аның туган телендә аралашмауы да билгеле монда. Менә монда каршылыклар тумасын өчен ниндирәк фикер йөртергә? Чөнки кемнәрдер уйлый, менә татарлар күп һәм алар барысы да туган телендә, татар телендә генә аралаша дип. Сез ничек уйлыйсыз? Милләт һәм туган тел арасында тигезлек билгесе булырга тиеш. Бу беренче билге, чөнки biz Tatar дип йөрергә мөмкин, туган телебезне белмәскә мөмкин, әмма бер буын ярым бу процесс бара, әмма бер буыннан соң инде бу үзен татар дип санаган кеше, аның нәсле, аның буыны үзенең татарлыгын югалтачак, чөнки ул телне белмәячәк. Шунлыктан
минем шәхси карашымча туган телне белмим, әмма мин татар дип санау, андый безнең бүген шактый киң таралган, ул үзебезне югатуга кайтып кала торгандыр. Чөнки әйткәнемчә милләтнең теле яшәми икән, бу милләт барыбер билгеле бер вакыт аралыгында, билгеле бер вакыттан соң юкка чыгачак. Шуның өчен тел һәм туган тел һәм милләт алар арасында турыдан-туры тыгыз бәйләнешкән, бу милләтнең төп күрсәткече дип саныйм. Татарстанда сезнеңчә менә бу төрле милләт вәкилләре арасында туган телгә мөнәсәбәт ниндирәк ул? Аерылып торамы ул? Шул башка төбәкләр белән чагыштырганда, бәлки башка илләр белән туган телгә мөнәсәбәт үзгә була аламы ул? Аерым төбәкләргә карап, аерым менә безнең Татарстанны алсак. Ул ике яклы, чөнки без үзебез татар Улар арасында без барыбыз да биредә бергәләп яшибез. Шунлыктан бәлки үзебезнең туган телебезнең дәрәҗәсен, аның кыйммәтен, аңа булган игътибарыбызны биреп бетерә алмыйбыздыр. Чөнки ул гадәти бер күренеш кебек. Бу бер яктан без барыбыз да менә шушы татар теле даирәсендә яшибез кебек һәм әмма дәрәҗәсен белеп бетермибез. Икенче яктан төбәктә яшәүчеләр өчен телгә сусау, туган телдә сөйләшергә омтылу көчле. Әмма тел даирәсе булмау, шушы телне куллану мөмкинлеге булмау, бәлки телебезнең кыйммәтен дә күтәрә торгандыр. Шуның өчен миңа калса, бу инде шәхси күзәтүләргә дә бәйле, без үзебез менә Татарстан Республикасында туган телебезнең дәрәҗәсен, аның кыйммәтен, аның асылын, аның иң кирәкле, иң затлы әйбер булуын аңлап бетермибез кебек тоела миңа үзем шәхсән. Ә менә Татарстаннан читтә яшәүчеләр өчен туган тел төшенчәсе нәрсә ул? Бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таянуның тастапшыруы туган тел турында сөйләшәбез. Реклама киткәнче сорау куйган идем, Ренат әфәнде. Татарстаннан читтә яшәгәннәргә ничектер туган тел дә кадерлерәк, милли ниндер үзенчәлекләр дә кадерлерәк дип әйтергә яратабыз. Чынлыкта да шулаймы бу? Чөнки Татарстанда сез үзегезнең, мәсәлән, яшәп инде шушы милли үзенчәлекләрнең кадерен белеп бетермисез дигәнрәк тә фикерләр ишетергә туры килә. Сез моның белән килешәсезме? Бу яктан караганда без ничектер шактый гына алсу күзекләрдән карап, мәтәбе зур, читтә милләткә, телгә мөнәсәбәт дигән матур сүзләрне кулланабыз, әмма ләкин шуның белән бергә инде менә бу берничә буын шунда шушы Татарстаннан читтә яшәүчеләрнең телдән инде читләшә баруын без барыбыз да бик ачык күрәбез. Һәм кызганычка каршы безнең менә хәтта шушы милли хәрәкәттә җиргән һәм дә шушы тирәдә булганнарның да инде аралашу телләре рус теле. Аларга ул русча аралашу җиңелрәк. Билгеле әйтгәндә Татарстаннан, Башкортстаннан, безнең күрше регионнардан күчеп килгән һәм дә татар даирәсендә үскән кешеләр алар әле татарча аралашалар. Әмма ләкин шуның белән менә инде телгә сусау һәм дә телгә кызыксынуның кимүен күрәбез. Бер караганда әйтик, тел курслары да бар төсле. Менә үзебезнең әйтик Санкт-Петербург шәһәрендә татар телен өйрәнү буенча ике үзебезнең якшәмбе курсларын алып барабыз. Шуның белән бергә безнең Восточный гимназия дигән шәхси уку җырты бар. Анда татар телен өйрәнергә мөмкинлек бар. Әмма ләкин анда мин йөрүчеләрнең күп дип әйтә алмас идем. Һәм аларның ничектер теге бирелеп, әйтгәндә бер шушы телне өйрәнәбез дигән вазгыятьтән бигрәк алар өчен ул бер аралашу мәйданы буларак кабул ителә һәм алар шунга киләләр. Шуңа күрә теге зур оптимистик рух белән карап булмый кызганычка каршы. Һәм шуның белән бергә менә хәтта безнең инде бит инде үзебезнең туган тел программалары бар. Ягъни интернет буенча да инде телне өйрәнү программаларда алар буенча да кызыксынучыларның бик күп булуларын мин әйтеп китә алмас идем. Әмма ләкин ни генә булса да бу юнәлештә без эшчәнлекне алып барабыз. Чөнки без инде шушы юнәлештә эшләргә тиешле кешеләр һәм шуның буенча үзебезнең телебезне, милләтебезне, халкыбызны саклап калырга регионда әйтгәндә 30 гына мең булсак та, әйтик 7 миллионлы мегаполиста 30 мең кеше ул инде юкка да чыгып бетеп күренмәскә дә халәткә әйләнергә мөмкин. Әмма ләкин эшне алып бармасак, ул процесс тагында тизрәк барачак һәм ассимиляциягә без тагында тизрәк бирешәчәкбез кызганычка каршы. Укыту дигәндән Марат әфәнде, якшәмбе мәктәпләр турында сезнең дә фикерне ишетәсе килә. Бу укыту мәсьәләсе туган телгә ниндирәк йогынты ясый икән? Бу мәсьәләдә шуны әйтәсегә кирәк, тел кан белән бирелми. Ул буыннан буынга өйрәтү нәтиҗәсендә генә күчә. Шуңа күрә иң беренче чиратта телне саклау ул мәктәпне саклау дигән сүз һәм балалар бакчасы. Бу өлкәдә хәзер Татарстанда да зур җитешсезлекләр күп кызганычка каршы, әле Татарстан дәүләте бу өлкәдә эшли дип әйтелеп китте. Ләкин ул эш
күз буяу дәрәҗәсендә бара. Чөнки бүгенге көндә балалар бакчасына җитәрлек күләмдә татар телен белгән тәрбиячеләр хәзерләнми. Казан педучилищесендә 4 группа бар иде. Хәзер берсе дә юк, бөтенесе булган. Ул Татарстанда да 1-2 генә бар дип әйтергә генә. 2 миллионны татар халкына җитәрлек түгел. Якын килә торган цифрлар түгел. Инде татар мәктәпләре өчен математиклар, физиклар, предметниклар хәзерләү бөтенләй туктатылды. 5 ел инде хәзерләнми Татарстанда татар мәктәпләренә укытучылар. Бу нәрсә дигән сүз? 15 елдан татар мәктәпләренә укытучы булмаячак дигән сүз. Бу татар мәгарифе бетерелә, ябылды дигән сүз. Университет бөтен татар группаларын ябып бетерде. Bir предметтан да татар теленнән башка укытучылар әзерләнми. Башлангыч класслар өчен укытучылар әзерләнми. Балалар бакчалары өчен җитәрлек күләмдә тәрбиячеләр әзерләнми. Иң беренче чиратта Татарстан дәүләте моны хәл итәргә тиеш. Татарстан өчен булса да, әлбәттә регионнарга мәктәпләргә китаплар өләшеп йөриләр. Ләкин ул проблеманы хәл итми. Бу башак җыючылар проблемасы комбайннан чыгып калган. Комбайн русча эшли. Бездә хотя бы Татарстанда ул мәктәп татар теленә хезмәт итәргә тиеш, татар халкына хезмәт итәргә тиеш. Бу мәктәпнең төп бурычы инде татар теле, туган тел буларак төп билим компетенциясе булырга тиеш. Бу федераль стандартларда шулай билгеләнгән булырга тиеш. Бөтен дөньяда татар теле, туган тел төп билим компетенция булу санала. Туган теленә имтихан бирмәгән кешеләргә аттестат бирелми. Бездә туган тел ул бөтенләй ирекле, аны укымаска да мөмкин. Бу телләрне бетерә торган иң зур механизм. Һәм без беребезнең дә федераль стандартларда туган телләр төп билим компетенциясе булсын дигән таләп куйганыбыз юк дәүләт күләмендә. Бу таләп Конгресс тарафыннан да куелмады. Мин күп мәртәбәләр мөрәҗәгать белән чыктым, ләкин һәр вакыт моңа батырчылыгы җиткән кеше булмады. Бу безнең төп бурычыбыз. Әгәр дә Россиянең федераль стандартларында туган телләр төп билим компетенциясе булмаса, алардан рус теленнән кебек үк дәүләт имтиханы булмаса, туган телләреннән имтихан бирмәгән кешегә аттестат бирелмәсә, бирелмәгән вакытта гына безнең туган телләрне ниндидер саклау механизмы булачак. Булай барсы да уен ул. Гөлшат ханым нәрсә, Марат әфәнде, Гөлшат ханым нәрсә уйлый икән бу фикер буенча, чыннан да мәгарифкә зур басым ясаламы бу уңайдан? Килешәсезме? Мин бер генә әйберне ачыклап китим әле. Менә Марат әфәнде университетта татар төркемнәре юк, физика укытучылары, математика укытучылары, башлангычлар яисә балалар бакчасы өчен әзерләнү университеты бетте дигән фикерне әйтте. Ләкин без билингвал төркемнәр эшләү турында вакытлы матбугаттан булмасын, телевидениедән булмасын, төрле башка чаралардан булмасын, һәр даим әйтеп киләбез. Ягъни Казан федераль университетының безнең институт филология һәм Мәдәният ара багланышлар институтында бу төркемнәр эшли. Без башлангычлар өчен менә бу ел алабыз. Балалар бакчасы өчен эшләүчеләр әзерләргә яңа кабул итү программаларын ачабыз. Шунлыктан мин һич кенә дә килешеп бетмәс идем. Алар бөтенләй юк дигән билингвал даирәләр өчен математика, физика һәм башка белгечләр әзерләү, укытучылар әзерләү процессы бара һәм бу инде башланды һәм бара дип әйтергә кирәк. Бу инде ачыклык кертү өчен үз фикеремне әйтмичә кала алмыйм. Басым ягыннан Гөлшат ханым, чыннан да басым ясала бит шул федераль үзәктән. Әгәр дә безнең туган тел дигән әле сайлау мөмкинлеге дә тудырыла бит. Монда сез мәсәлән татар телен яисә рус телен генә сайлыйсыз түгел, нәкъ менә туган телне сайлау дигән төшенчә кертләр, хәтта шул татарлар да инде туган тел буларак, әгәр дә рус телен сайлый икән, бу шулай уйланырга җирлек бар дигән сүз түгелме соң? Әлбәттә җирлек бар, чөнки менә бу сайлау нәрсә дигән сүз. Монда бит сәбәпләре бик күп. Сайларга мөмкин, сайламаска мөмкин. Һәм без сезнең белә түгел картинаны беләбез. Кайбер мәктәптә сайлыйлар, кайберләрендә гомумән сайламый. Һәм моны бит сайламый безнекеләр, безнең татар ата-аналары сайламый. Беренчедән, менә бу сайлауга калгач үзе бер проблема. Икенчедән, без менә ата-аналар белән ни дәрәҗәдә эшлибез? Ягъни глобаль аспектта бу проблеманы
хәл итү юнәлешендә эш җитәрлек түгел дип уйлыйм мин, чөнки атаның үзаң дигән төшенчә бар бит әле. Татар теле белән кая барам дигән фикер тамырдан ялгыш шундый фикер белән яшиләр. Ул бит синең туган телең. Без бит менә шушыны атаналарга аңлатабыз. Синең туган телең, аның белән каядыр бару яисә инде практик якны гына күз алларга түгел, ә бит гомумән безнең теләсә кайсы милләтнең үзаңы бар бит инде. Менә шушы милли менталитеты бар. Мөгаен бу өлкәдә без эшләп бетермибез, шунлыктан менә бу сайлауга калган һәм сайламау татар телен группаларына барга, төркемнәренә барга теләүчеләрнең аз булуы булганда рус төркем өчен җиңел программалар сайлау. Ә җиңел программа нәрсә ул? Җиңел программа ул сөйләшергә өйрәтә, нигездә коммуникатив компетенцияны үзәккә куя. Ләкин безнең бит татар милләтен саклау өчен иң беренче этномәдәни компетенция, ягъни кем ул татар, аның нинди үзенчәлеге бар, аның буыннан буынга тапшырырга нәрсәләрне тапшыра ала, һәм башка менә шушыңа әзерләргә тиеш бит. Рус төркемендә утырган бала ул исәнме һәм сау бул, һәм көндәлек ана урамга чыккач аралашу юнәлешендә. Мин әйтмим, программалар җиңел шушы аспектка гына корылган дип. Юк, программалар идеаль вариантта ул күзаллый, белем бирүне тулы бер дәвамчанлык буларак, әмма дәрес саны һәм башкалар, укытучының әзерлеге, укучының әзерлеге һәм башка субъектив сәбәпләр безгә менә бу тулы бер комплексны биргән мөмкинлек бирә микән дигән сорау ул бит урынлы. Шунлыктан Ринат әфәнде, сез ничек уйлыйсыз, башка телләрдә дә мондый проблемалар туамы? Татар телендәге кебек үк безгә охшаш менә проблемалар барлык телләргә дә кагыламы ул? Инде без монда башка әгәр дә милләтләрне шул игътибарга алабыз икән. Бу гомумән глобаль проблема инде. Хәзер моны без реальны караганда, хәтта менә без хәзер теге татар телен шушы бүтән милләтләр белән телләр белән чагыштырганда, күрше милләтләребезнең халыклар белән чагыштырганда, шул ук менә карагыз хәзер Европа илләренә, әйтик, шул ук чех телен, грек телен, әйтик, Скандинавия илләрендәге Финляндия телен, алар да бит хәзерге вакытта инде бары тик үзләренең халыкларында гына калган бер телгә әйләнә баралар. Ягъни инглиз теле инде күләм ягыннан барлык телләрне әкрен-әкрен генә үзенә итә бара. Һәм менә шушының белән бергә хәтта Кытай телендә ул инде күпмәдер яный башлады, алар да аны аңлый башладылар. Хәтта программаларны һәм компьютер белән алар да үз телләрендә эшләргә тырышалар. Шуның белән бергә менә бу вазгыять алга таба да шулай итеп барачак. Һәм гомумән бу әйберне без инде ничектер туктатып калу алдында эшләргә тиешбез. Һәм мин тулаем килешәм, ул безнең туган тел ул мәктәптә булырга тиеш. Һәм чыннан да бары тик югары уку йортында, мәктәптә, балалар бакчасында гына булган халәттә туган тел камил рәвештә үзен саклап кала алачак. Марат әфәнде, Татарстанда менә чит милләтләргә, чит ил вәкилләренә туган телләрен өйрәнү буенча барлык мөмкинлекләр дә тудырылганмы бүген? Татарстанда туган телләрне өйрәнү өчен башка халыкларга мөмкинлекләр тулысынча тудырылган. Мәсәлән, рус халкы өчен ул 100%, алар бөтенесе туган телләрен өйрәнәләр, төрле күләмдә Татарстанда бернинди проблема юк. Ә инде мәктәпләргә күбесе Татарстанда руслар, татарлар, калган халыклар өчен, мәсәлән, Чуваш мәктәпләре, Мари, Мордова мәктәпләре бар, Удмурт мәктәпләре, мәсәлән, Удмурт гимназиясе, Удмуртиядә юк, Татарстанда гына әйтеп китәргә кирәк. Казанның үзендә дә класслар, айрым класслар мәктәпләрдә җыярлык саны булмаган халыклар өчен якшәмбе мәктәбе эшли. Мин әйтеп китәсем килә, бу бердән бер Россиядә төзелгән якшәмбе мәктәбе, ул бюджеттан финанслана. Башка бернинди якшәмбе мәктәпләре бюджеттан финанс алмыйлар. Ә Татарстанның якшәмбе мәктәпләре, ул якшәмбе мәктәпләрендә халыклар үзләренең туган телләрен өйрәнәләр, гореф-гадәтләрен өйрәнәләр. Балалары гына түгел, әти-әниләре дә шунда шөгыльләнә. Аларның укытучыларына без бюджеттан түлибез. Бу Татарстанда гына оештырылган әйбер, калган регионнар нишләптер моны үзләренең бюджетларына кертмиләр. Ләкин ул халыклар барсыдан налог түлиләр. Ул налог бит мәгариф өчен кулланыла. Ул аларны халыкларны саклау өчен кулланырга тиеш. Мәсәлән, хәзер мин тагын әйләнеп кайтам укытучылар хәзерләргә. Казан университеты мәсәлән
бюджеттан финанслана тулысынча. Ул бюджетка Татарстанда түли, татар халкы да түли бөтен Россиядә яшәгән. Ләкин татар телендә бер предметта укытылмый. Монда әйтеп киттеләр, филология факультетында физиклар, математиклар хәзерләр. Ул бер группа, ул Татарстан үз акчасы түләп эшли, ул федераль бюджеттан түгел, хотя университет федераль бюджетта утырса да. Бу татар халкы өчен хурлык, ул халыкны мыскыл итү, ул бит налогларны шәп түли. Без беләбез инде 750 миллиард Татарстан түли. Шуның 7 тине дә татар телендә укытучылар хәзерләү өчен кулланылмый. Бик зур рәхмәт сезгә фикерегез өчен. Шунда да проблема бар. Әлеге проблемадан чыгу юлларын эзләргә кирәк. Һәм шулай ук киләчәктә вакыт узу белән туган телләргә мөнәсәбәт үзгәрерме, юкмы? Бу хакта без сезнең белән ярты сәгатьтән соң фикер алышабыз. Тапшыруның икенче өлешендә бездән аерылмагыз. Бірінші февраль халыкара туган тел көне Татарстан Яңа Гасыр телеканалында тәүнүктәс тапшыру һәм без инде тапшыруның икенче өлешен башлап җибәрәбез. Безгә яңа кунаклар да килеп кушылды, ләкин туган теленең милли әһәмият турында сөйләшә башлаганчы, Гөлшат ханым, беренче менә бу мәгариф өлкәсендәге сорауларга нокта куясы иде. Чыннан да бүген татар телен укыту дәрәҗәсе югары укыртларында аерым алганда ниндирәк менә җавап рәвешендә сездән әлеге фикерне ишетәсе килә? Татар теле югары уку йортында мин дә Казан федераль университеты турында әйтәм. Айрым факультетларда, айрым институтларда безнең татар теле укытыла. Ул бер семестр, 2 семестр булырга мөмкин. Инде үзе безнең институтка килгәндә ул филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында әйткәнемчә безнең татар төркемнәре бюджетта бар. Татар балаларын без әзерлибез. Һәм филология юнәлешендә, һәм педагогик белем бирү юнәлешендә. Шулай ук менә әйтә башладык. Физика, математика, музыка булмасын, башлангыч яисә балалар бакчасы өчен белгечләр әзерләү бездә шулай ук бара. Сорау булды, ни өчен татфакта укыталар? Әлбәттә, татфак җирлеген татфак дип әйтмик инде. Без татар мәдәнияте һәм мәгарифе юнәлешендә белем бирү югары мәктәбе. Шунлыктан биредә база нигез бездә булса да, биредә шул ук математиклар булмасын, шул ук химиклар булмасын, һәм башкалар физиклар булмасын, килеп безгә саф татар телендә бу төркемнәрдә белем бирәләр. Шунлыктан мин бераз килешеп бетмим. Университетта гомумән белгечләр, төгәл фәннәр белгечләр булмасын, башка гуманитар фәннәр өлкәсендәге белгечләр булмасын, тарих булмасын, шулай ук әзерләнми дигән фикер белән мин килешеп тамырдан килешмим. Туган телгә күчсәк, Руфия ханым, инде туган тел беренче чиратта гаиләдә ана сөте белән керә дип әйтәбез. Буыннан буынга күчеп, гореф-гадәтләр буенча булсын, мол традицияләр буенча һәм гомумән гаиләдә тәрбияләнә дип әйттек. Сезнең фикерегезчә, бүген гаиләләрдә татар теленә нинди игътибар бирәләр икән? Туган телгә инде бу очракта үз балаларын чыннан да туган теленә мәхәббәт уятырлык итеп тәрбиялиләрме әти-әниләр? Беләсезме, безнең татарда бер гыйбарә бар, эткә эт кырыкка дигән әйме. Бүген менә телебез шундыйрак, шундый гыйбарәгә туры киләдер шикелле. Чөнки гаилә мәктәпләрдә өйрәтелсен ди, аны дәүләт кайгыртырга тиеш ди. Дәүләт исә, безнең җитәкчеләр исә ул гаиләдә тәрбияләнергә тиеш ди. Гадәттә инде алтын урталык була, әйме, ягъни ул дәүләт тарафыннан да кайгыртылырга тиеш, һәм әлбәттә гаиләдә дә. Мин мәсәлән, менә хәзер бит инде күбрәк әйтәләр, балабыз бакчага китте дә, телне онытты диләр. Мин моның белән 100% килешмим. Ни өчен дигәндә, игъзәк кызларыбыз икесе дә 113-нче бакчада тәрбияләнделәр, әйме. Безнең анда тәрбиячеләр икесе дә руслар иде, һәм рус төркеме генә иде анда. Ләкин аңа карап балаларыбыз камил дәрәҗәдә татар телен белә. Ни өчен? Чөнки алар теләсә нинди рус сүзе әйтсәләр, biz аларны һәр вакыт әле бүгенгәгәчә biz аларны төзәтәбез, татарчасын әйттерәбез ул сүзнең, һәм тора балалар, менә безнең кызларга хәзер 11 тула, әйме, тора бара балаларда теге Павлов этләре шикелле инстинкт барлыкка килә. Ягъни ата-анасын күрүгә, игә кайтуга бала үзеннән үзе татарчага күчә. Чөнки белә ул, әгәр дә русча сөйләсә, аңа хәзер әти-әни тарафыннан тәнкыйть булачак, әйме, зәтәшәкләр. Һәм инде ул шуңа ияләнеп бетә, әти-әнисе белән фақат татарча сөйләшергә тиеш дигән уй, шушындый теге установка русча әйткәндә, әйме, ул аңа формулаша балада.
Әлбәттә, авыр балаларны бүгенге вәзгыятьтә гел татар телендә генә сөйләштерү. Ни өчен дигәндә, барлык мәгълүматны 80% дип әйтгәндә рус телендә ала. Шул ук интернет, шул ук телевизор үзара аралашканда, менә безнең кызлар 2нче татар гимназиясендә укыйлар, әйме. Әлбәттә, бу зур әйбер инде, татар мөхитендә бала тәрбияләнү, ул үзеннән-үзе телне дә белә, төп фәннәрне дә татарча укый бит инде. Ләкин шуңа карамастан, өйдә татарчасын төзәтеп тормасаң, алар әле бүген дә күчерләр иде. Шәмсия ханым килешәме икән? Бу очракта мәҗбүри рәвештә син татарча сөйләш иде дип кенә буламы икән? Чөнки ул барыбер урамга чыга, һәм урамга чыккач инде ул башка телдә аралашырга мәҗбүр була. Үзенең яшьтәшләре белән булсамы, дуслары белән булсамы, аннары контентта бүген күбесе инде яшерен батыры түгел, алар барыбер шул телефоннарда, гаджетларда утыра. Анда татар телендәге контент белән, мәсәлән, башка телләрдәге контент караганда алар башкасын сөйли, кызганыч. Без моны теләсәк тә теләмәсәк тә бу шулай. Шәмсия ханым, чыннан да татар иҗаты белән, мәсәлән, инде татар көнкүреше, татар мөхите белән аларны мәҗбүриләп түгел, аларда мәхәббәт уятырлык итеп тәрбияләргә мөмкинме бүген? Менә мин тыңлап утырдым, Рухия ханымны да һәм аның белән килешмичә мөмкин дә түгел. Әгәр дә гаиләдә балага мәҗбүри рәвештә түгел, менә телгә мәхәббәт рәвешендә, әгәр дә балага шушы туган теленең зарурлыгын сеңдерсәң, тумышыннан ук. Менә мин бик әйтәләр бит, әти-әнине сайлап алмыйлар дип. Мин бәхетле бу яктан, чөнки минем әнкәем динсез заманда да, диннән бер кайчан да читкә китмәде, 5 вакыт намазын укып, уразаларын тотып барды, 8 яшеннән башлаган ул аны. Һәм менә шушы дини тәрбия, без күреп үскән дини тәрбия, милли тәрбия белән бер рәттән. Ул әлбәттә безнең әнкәендә инде татарча гына сөйләшәбез дип өйдә мәсәлән утырмады, аның эшләре мәшәкате хәттин ашкан иде, ләкин без оясында ни күрсә, ышканында шул була дип әйтәләр бит әле. Аның менә шул үзен-үзе тотышында диннең төрле чараларын күрдек бит инде, үзен-үзе тотышында. Ул безгә мәҗбүри рәвештә әйдә бу дуганы өйрәнегез, әйдә менә булай эшләгез димәде. Ләкин үзенең шәхси мисалында, үзен-үзе тотышында без аннан күпмедер гыйбрәтләр алдык. Һәм менә шушы гыйбрәт алу, инде без шәһәрләргә чыгып китсәк тә, без дә рус мәктәпләрендә дә укыдык. Һәм мин шулай дип уйлыйм. Менә безне Аллаһ Тәгалә бу дөньяга татар кешесе итеп яраткан. Һәм ул безнең анабыз карынында ук безгә шушы инстинкт дип әйтим, шушы безгә салынган. Һәм инде әйтәләр, менә балалар бакчасына китте, хәзер 2 телне бутый башлады, ул инде интегә русчаны да бутый, татарчаны да бутый. Без инде хәл кылдык русча гына сөйләшергә дип. Менә бу һич тә дөрес фикер түгел. Бала сиңа балалар бакчасыннан русчасын әйтеп әйтсен, син аңа татарчасын әйт. Менә мин үзем гел шулай әйтәләр. Мин әйтәм, русча белмим. Миңа русча дәшә кызым, улым, мин инде татар балалар бакчаларына, татар мәктәпләренә йөртә алмадым, дип аяныш. Әмма мин үзем өчен менә максат куйдым дип әйтмим. Минем инде ул үземнең каныма, геннарыма салынган, минем нәсел белән килгән. Мин беләм, мин балаларымны татарча, татар итеп тәрбияләргә тиеш. Ни өчен мин бу дөньяга алайса килгәнмен? Мин шушы дөньяга китергән 2 бөртек, 3 бөртек баламны татар итеп тәрбияли алмыйм икән. Минем вазифам нәрсәдә? Әни кеше буларак, татар кешесе буларак, минем бу дөньяга килешемнең вазифам нәрсәдә? Бәлки татар теленең әһәмиятен һәм дәрәҗәсен дә күтәрергә кирәктер әле монда. Гөлшат ханым, чыннан да, әгәр дә ата-аналар менә үзләренә андый ата-аналар да бар, сорау куя икән, миңа татар теле нәрсәгә, минем балама нәрсәгә, шул ук, мәсәлән, бердәм дәүләт имтиханнарын алар рус телендә тапшыра икән, нигә әле без шул ук татар телен сөйләргә тиеш дип. Әгәр дә, мәсәлән, аның эшчәнлегендә, киләчәк тормышында татар теленең кирәге шул кадәр генә дигән сорау булса, менә аларга нәрсә дип җавап бирерсез сез? Мин инде тапшыруның беренче өлешендә дә әйттем, бит тел әле ул ниндидер гамәли аспект кына түгел. Ул безнең аралашу чарасы гына да түгел. Гәрчә без шулай өйрәндек тә, тел ул аралашу чарасы. Ләкин туган тел беренче чиратта ул буыннан буынга безнең традицияләрне, безнең менталитетны, психологияны тапшыра торган, безнең бай рухи мирасыбызны тапшыра торган чара. Менә бүген Руфия ханымның да, Шәмсия ханымның да фикерләре бик дөрес. Ләкин мондый гаиләләр татарлар арасында ни дәрәҗәдә күп микән? Бу татар зыялы
аилалары, үзаңы югары булган шәхесләр балаларын шулай тәрбияли һәм аларның балалары нинди генә телдә белем алса да, инглиз телен, рус телендә алар татарча камил белә, сөйләшә, ләкин киң җәмәгатьчелек, киң масс татар халкы бар бит. Әгәр дә без үзебезнең сөйләмебезгә игътибар итсәк, карыйк. Татар сөйләме менә бу гаиләдә өйрәтүгә бәйлерәк тә итеп китәм инде. Гәрчә әйткәнемчә, тулысынча килешсәм дә бу фикер белән, безнең гаилә сөйләме көндәлек аралашу сөйләменең 5 сүздән торган җөмләнең 3-се рус телендә. 3 сүзе рус телендә. Менә безнең бу корама тел, ул безнең сөйләшү теле. Әгәр дә һәм бу безнең күп татарлар телендә шушы әйбер. Шунлыктан менә гаиләгә генә кайтарып калдыру, я булмаса ата-ананың үз ягына гына кайтарып калдыру, ул һич дә дөрес түгел, чөнки без буыннан буынга бу вакытта корама телене тапшырабыз. Ягъни телебезнең асыл сүзләре, аның бөтен байлыгы, аның бөтен мирасы алдагы буыннарга барып җитә алмый, кызганыч. Әмма шуның өчен инде тагы бер кат кабатлыйм, ата-аналарның милли үзаңын үстерү юнәлешендә безгә комплекслы чаралар кулланырга кирәк. Шуның өчен, ягъни дәүләт имтиханы бирәм, яисә миңа киләчәктә кирәкми дигән фикер белән генә бу дөньяда татарны да, туган телне дә, милләтне дә саклап калып булмаячак атам. Һәм шул вакытта мөхиттә тудырырга кирәк бит әле. Руфия ханым, татар мөхитен тудыру өстендә кем эшләргә тиеш? Әлбәттә, гаиләдәгеләр әйтә инде, мәктәптә татар мөхите булырга тиеш дип, җәмгыятьтә татар мөхите булырга тиеш дип. Ләкин барыбер без инде шул гаилә мәсьәләсенә барып әйләнеп кайтабыз. Һәм бу очракта менә мөхитне тудыру кемнән тора? Мин бу очракта җитәкчеләр тудырырга тиеш дип саныйм, чөнки бит инде мисал өчен шул ук дәүләт советында татарча сессиялар булса, безнең балаларыбыз күреп үсәр иде, карайлы татарча сөйләшәләр, татарча менә кирәк икән дип. Мин хәтта беләсезме, бер фикер уйлап йөрим, әгәр дә ике телдә белгән җитәкчеләргә күбрәк хезмәт хакы бонус рәвешендә түләсәләр, ул ниндидер безнең бит инде хәзер материаль дөньяга күбрәк кайтып барабыз. Ни кызганыч әйме. Менә шушындырак ниндидер теге кызыксындыру чаралары булса, балалар өчен ул истәмә бер телне өйрәнү өчен ул тагын бер ниндидер стимул да булыр иде, әйме. Әлбәттә, менә Шәмсия ханым сөйләде инде, ул әти-әнидән, ата-бабадан килгән сүз дә юк, барысы да шулай, ата-бабадан килгән, без моны мирас итеп сакларга тиешбез. Ләкин бүгенге балаларга, ул әйберләрне әле һәр хәлдә кичкенә яшьтә алар ул әйберләрне аңлар яшьтә түгел. Аларга менә хәзер кирәк, тренд кирәк аларга, чөнки аларның модный буласы килә, аларның шушындый. Шуңа мин менә хәтта теге теленең дәрәҗәсен үстерер өчен балаларга сөйләп күрсәтәм, Ибн Фатланның ничек итеп безнең бабаларыбыз Болгар динен, ислам динен кабул иткәч, килеп безнең бабаларны күргән юмганнарын, шуннан юыну киткән татарлар арасыннан дип. Менә үзебезнең татарларның шәхесләр турында сөйләм, әйме менә дәрәҗәсен үстерү өчен. Әлбәттә, бу тагын шушы аерым категория гаиләләрдә генә. Әмма масса күләм дәрәҗәсен үстерү өчен ул булырга тиеш җитәкчеләр тарафыннан телгә карата ихтирам һәм менә модный булырга тиеш, модада булырга тиеш татарча сөйләшү. Ә менә туган телнең киләчәк язмышы нинди булыр бу хакта рекламадан соң? Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяны нуктасы тапшыруы 21 февраль белгәнебезчә халыкара туган тел көне. Туган телгә мөнәсәбәт дибез, туган телгә ихтыяҗ дибез. Шәмсия ханым, әгәр дә инде без шулай киләчәкне күз алласак, менә монда нинди эш алып барырга кирәк? Безнең бит инде дәүләт тарафыннан да дип әйтелде, махсус комиссия төзелде туган телне үстерү һәм саклау буенча. Менә бу юнәлештә дөрес һәм кирәкле эш башкаралар. Ләкин нәрсәләр эшләргә кирәк тагын? Инде әйтик, гаиләдән дә башкарырга кирәк. Инде бәлки балаларга шул әби-бабайлар белән аралашулар җитеп бетмидер бүген, чөнки нәкъ менә әби-бабайлар әле алар әтиләргә караганда күбрәк тә бу телне сеңдерергә мөмкин, туган телгә мәхәббәтне һәм аның киләчәктә таралуы. Менә сезнең фикерегезчә, нинди эшләр кирәк системалы рәвештә? Монда чыннан да гаиләгә сылтап, яисә җитәкчеләргә сылтап кына читтән карап тора торган мәсьәлә түгел бу. Менә без соңгырада инде барыбыз да сизеп туеп торабыз, телгә безнең илтифат арта төште, таләпләр арта төште һәм бу телевидениедә булсын, үзара кешеләр аралашканда булсын, транспортларда булсын, телгә мәхәббәт барыбер кешеләрдә хәзер арта төште димен мин. Чөнки без үзебез телгә таләпчәнрәк була башладык.
Чит кеше килеп, сез үзегезнең татар телегезне өйрәнегез әле, булай иттереп йөрмәгез әле дип безгә беркайчан да килеп әйтмәячәк. Һәм инде без үз телебезне өйрәнәбез икән, һәм аны бер җирләрдә мәҗбүри рәвештә өйрәтәбез икән, бу да җинаят түгел. Чөнки Аллаһ Тәгалә тарафыннан безгә бирелгән телне без әйттек инде буыннан буынга ирештерергә тиеш, һәм аны камил рәвештә ирештерергә тиеш. Менә корама тел дидек. Гаиләдә әгәр дә без корама тел белән гаиләдә сөйләшәбез, менә ул мәктәпләрдә әдәби тел үстерелергә тиеш дигән фикер белән дә мин килешеп бетмим. Чөнки менә без үзебез шундый уен оештырадык. Балалар кичкенә бер кемдер русча сүз әйтсә, ул мөмкин әйтик акча сала. Менә теге шундый уен рәвешендә һәм без инде ирексездән бездә рус сүз әйтмәскә, балалар да рус сүз әйтмәскә тырыша идек. Менә шундый төрле уеннар юлы белән һәм әгәр дә инде без мәктәпкә генә сылтап калдырсак, балалар бакчасында корама тел булмаска тиеш дисәк, без аның мисалларын бик яхшы күреп торабыз. Менә Дәүләт Советында хәзер безнең татарча сөйләүне кайбер кеше модага алды. Һәм менә шушы көннәрдә генә сез дә игътибар иткәнсездер, безнең Дәүләт Советындагы кайбер депутатларыбыз татарча сөйли, әмма ул үзенең ни сөйләгәнен үзе аңлый микән? Мөгаен аңламый торгандыр. Инде шушы яшькә җиткәч кенә без теге кешене татарчага өйрәтәбез, ул аны өйрәнә ала, ул телнең бөтен нечкәлекләрен, камиллекләрен белеп, яратып сөйләшәчәк дисәк, бик зур хата булачак. Барыбер нәрсә генә булса да, гаилә, мәктәп, балалар бакчасы, әлбәттә безнең вазгыятьтә мәктәптә атнага 2 сәгать татар теле кертеп, алай гына шым әдәби телне, матур әдәби телне һәм аны яратып сөйләшә торган әдәби телне балаларга ирештерә алу мөмкин түгелдер дип уйлыйм мин. Менә сездән дә мондый фикер яңгырадыр, я ханымнан да модалы итү дигән. Гөлшат ханым, сез ничек уйлыйсыз? Аны нәкъ менә татар телендә сөйләшү дәрәҗәле булсын өчен беренче чиратта. Ул бит әле дәрәҗәгә дә карый. Әгәр дә шул балалар күреп үсә икән, менә татар телендә сөйләшү бүген чыннан да минем өчен бик зур һәм югары дәрәҗә дип, менә шул көннәргә килеп җитә алырбызмы без? Чөнки чыннан да менә Шәмсия ханым да әйтте, соңгы арада барыбер телгә мөнәсәбәт үзгәрде. Инде хәзер шул татар телендә җәмгыять урыннарында да сөйләшергә уялмыйлар. Җитәкчеләр дә киренләп аңлый башлады кебек, нәкъ менә татар телендә сөйләшү әле ул дәүләт күләмендә дә инде перспективалар ачу ягыннан да уңайлы булырга мөмкин дип. Аның сыйфат мәсьәләсе инде икенче планда торадыр. Менә сезнеңчә дәрәҗәле итү көннәренә барып җитербезме без? Инде бераз башкарак аспектта башлыйм. Менә җәмгыять бүген бурычлы туган телләрне саклау юнәлешендә эшләргә. Бу безнең җәмгыятьнең төп бурычы әлбәттә. Без нәрсә кирәк миңа калса, гаилә теле сәясәте эшләнергә тиеш беренче чиратта. Гаилә теле сәясәте һәм тел даирәсенә чумдыру юнәлешендә эшләр булырга тиеш. Без бит беренче чиратта яшь буын белән эшлибез. Яшь буынга телне тапшырырга тиеш. Яшь буын телене оныта дибез. Шунлыктан балалар бүген нинди программалар карый, алар YouTube'да утыра, яисә башка чараларда менә буларны өйрәнеп, биредә татарча контентлар булдыру юнәлешендә бик нык актив эшләргә кирәк. Менә бүген бала модалы итү өчен менә ул нәрсә модада. Балалар нәрсәгә тартыла, нәрсәне өйрәнә. Менә шушы юнәлештә өйрәнеп, әлеге өлкәләрдә татар даирәсе булдыру беренче чиратта телнең дәрәҗәсен дә, аның кирәклеген дә инде башкача суллар безнең үзен аклап бетерми дип әйткән чиракта. Менә шу юнәлештә эшләргә кирәк. Чөнки әйткәнемчә яшь буын телне бүген кызганыч ана шу корама тел булмасын, яисә бөтенләй сөйләшү, яисә инглиз теленә үстенлек бирү юнәлешендә безнең яшь буында мондый тенденция күзәтелә. Аннары ул кеше үзе сонда да, шулык медиа өлкәсендә эшләүче булсынмы, танылган кешеләрме? Менә Руфия ханым, сездә әйткән фикерегез бар кебек, нәкъ менә шуларның танылган кешеләрнең балалары әгәр дә бүген рус телендә сөйләшә икән, һәм алар инде үз мисалында аңлатып бирә алмыйлар икән, димәк, борчылырга чыннан да сәбәп һәм җирлек бар дигәнне аңлата. Менә сезнеңчә, әгәр дә бу юнәлештә безгә эшләр бар икән, калган менә мәсәлән инде шул ук татар теле өчен янып киеп тормаган кешеләрдән нәрсә көтәргә була дигән сорау тумыймы? Бу дөресен әйткәндә куркыныч әйберләр. Әле менә күптән түгел генә Рабит абый Батулла белән сөйләшеп утырган Рабит абый әйтә, язучыларның 90% балалары үзләренең язган әсәрләрен укый алмас дәрәҗәдә, ягъни татарча белмиләр ди. Гаҗәп хәл инде, әйме? Инде бездә телне саклап үзебезнең балаларга биреп калдыра алмыйбыз микән, әйме?
нәрсә турында сүз булырга мөмкин. Шаккаткыч куркыныч әйберләр. Менә Туфан абыйның кыз Әлфия апада бер сөйләп торган иде. Без әтидән ди курка идек русча сөйләшергә әти алдында ди. Шуңа күрә без әтине күрүгә тизрәк татарча сөйләшә башлыйдык ди. Менә кызганыч ди, мин аныкларыма алай таяк тотып тормадым. Менә безнең аныкларын татарчаны начар белә дип. Чынлап та миңа калса куркытып булса да өйрәтергә кирәк. Нәрсә безнең гомергә әби бабайдан, әти әнидән куркып торганнар. Раз аларга әйбәтлек белән, яхшылык белән кирмикән курксыннар, аңласыннар, әти әнидән куркып торсыннар. Ә менә бу безнең шәхесләрнең, аерым зыялыларның дип әйтгәндәйме, татарча балаларына татарча өйрәтмәүнең мин аның сәбәбен ике төрле күрәм. Беренчедән, алар аның белән вакланып утырасылары килми, ярар теләсә ничек белсеннәр. Менә мин үзем татарчам, минем русчам начар булды, шуңа күрә иза чиктем, балам алай иза чикмәсен дип уйлаучылар да бар име, кемдер инде, просто күрәсе килми. Ул бит инде хезмәт, әйткәнемчә, ул хезмәт, баланы татарчага өйрәтү, ул хезмәт. Ул даими рәвештә көн сайын алып барыла торган хезмәт. Һәм шушы әйберләрне аларның тегешлекләре килми, вакыт юк инде, әлеге дә баягы, ярар инде дигән менә сылтау белән артык игътибар бирмәү. Бу бик куркыныч. Мин инде бу турда танышлар, дуслар, минем хәтта үземнең туганнар арасында да балалар татарча белмәүчеләр бар. Әйтәләр иде, менә Хәрүфия апагыз килә, сезне әрли менә хәзер. Мин әйтәм, үз балаларыгыз өчен үзегез җаваплы булыгыз. Инде мин хәзер кеше балаларын әрләми дә башладым, чөнки bir әйтәсең, ике әйтәсең, өч әйтәсең, күңел кайта, нәтиҗәсе юк. Инде мин буш сүз сөйләгән шикелле, стенага борчак аткан шикелле, нишләп һаман сөйләп утырам диясең дә, кул селтисең. Һәм шул ук иҗатны өйрәтүдән, шигырьләр өйрәнүдән башлана бит инде. Шәмсия ханым, сез үзегезнең балаларга, инде аннары киләсе буган оныкларга, нәкъ менә әлеге шигырьләрне, татар иҗатын сеңдерергә тырышасызмы? Кичи яшьтән үк, чөнки ул бит инде күреп һәм ишетеп үсә аны. Һич шиксез, миңа хәтта әнием шулай дип әйтте. Син карыныңда вакытта ук балаң белән сөйләш дип. Мин инде аңа башта сәерсенеп карадым. Аннары соң бала тугаштан балаң белән һәр вакыт сөйләш, шигырьләр укы, җырлар җырлады. Минем инде шул җырлап җибәрә торган гадәтем дә бар. Менә булар бик зур файда итә. Чөнки без бит кагыйдәдән мәсәлән, менә ул кушылып языла, аерып языла, аерым языла, аерым языла дип утырырга тиеш түгел. Ул бала нәрсә генә булса да, гаиләдә, синең гаилә мөхитендә шушы телнең нечкәлекләрен инәргә тиеш. Һәм мин монда килешмәдем. Татар телен модалы итү дигән сүз белән. Татар телен бер заманда да модалы итәргә тырышырга кирәк түгел. Ул безнең зарури, мәҗбүри табигать тарафыннан ата-анага мәҗбүри рәвештә балаларга, буыннарга ирештерелергә тиешле безнең вазифабыз, кагыйдәбез. Һәм бу әгәр дә инде без балаларыбызга, оныкларыбызга телебезне ирештермибез икән, без бик зур җинаят ясыйбыз. Ни өчен без балаларны дөньяга китерәбез соң? Нәрсә өчен? Тагын бер башка милләт вәкиле ясар өченме? Инде мин катнаш никахлар турында әйтеп тә тормыйм. Катнаш никахлы гаиләдә ул язылмаган канун булырга тиеш. Синең гаиләңдә рус, татар кешесе бар икән, бу гаиләдә балалар ике телне дә камил белергә тиеш. Мин бу очракта үземнең телем өчен борчылып әйтәм. Шуңа күрә замана нинди генә таләпләр куйса да, модалы түгел монда, модалымы? Татар телен, үзеңнең газиз анаң белән атаң телен, әби бабаң телен син буыннарга ирештергә тиеш. Анда мәктәпкә сылтап, югары уку йортларына сылтап утырырга да мөһим түгел. Менә минем шундый танышларым бар. Без инде мәҗлесләргә бергә җыелабыз. Ул үзе федераль университетта укыта, ярар исемен әйтеп тормыйм. Ике малайлары бар. Мин татарча сөйләшә башлыйм да, ой, сез алар белән татарча сөйләшмәгез әле. Без аларга ике телне бутатмыйбыз, русча гына белсеннәр, алайса аларның акыл имештә, акыл үсеше тоткарлыклы була. Әмма минем фикерем шулай, кеше, татар булып яралган кеше үз теле аша башка телләргә килергә тиеш. Үз теле аша гына ул башка телләрне һәм башка фәннәрне, башка гыйлемне камил үзләштерә ала. Безнең инде аның мисаллары дөнья кадәр. Инде менә татар телен белмичә яшәгән безнең әйтик 30-40 яшькә җиткәннәр татарча өйрәнеп азапланы, әмма ул телнең тәмен, ләззәтен белеп сөйләшмәй. Менә минем балаларым, әлхәмдүлилләһ шөкер, хәзер әйтәләр менә миңа, әнием, бик зур рәхмәт, телебезнең тәмен, ләззәтен, аның бөтен нечкәлекләрен безгә таныта алган өчен дип. Әлбәттә татарча сөйләшү, аны мөмкин бер ничек әнә шул корама тел итеп тә сөйләшергә, ләкин аның һәрбер сүзенең, чыннан да һәрбер сүзеңне син кулланганда аның ләззәтен тоеп сөйләшсәң, ул балаларыңа да, оныкларыңа да барып җитә.
Һәм менә ул шигырь ятлату дигән, җыр җырлау дигән әйберләр бик зур үз эшен эшли. Чөнки кагыйдә өйрәтеп кенә менә әйткәнемчә инде баланы телгә, татар теленә мәхәббәт балада тәрбияләп булмый. Һәм тапшыруга нәтиҗә ясап әйтсәк, Гөлшат ханым, менә туган телне саклап калу һәм үстерүдә сезнеңчә нәрсә таяну ноктасы булып тора? Таяну нокталары күп. Инде беренче чиратта ул кешенең ичке көчедәдер мөгаен. Гаиләсе, әйләнә тирәсе, телгә мәхәббәте. Булар барысы да таяну ноктасы була. Иң беренче чиратта кешенең ичке рухы үзенең туган милләтенә, туган теленә тартылырга тиеш. Шунсыз нәрсә генә эшләсәк тә, нинди генә чаралар күрелсә дә, кызганыч, без телебезне саклап кала алмыйбыз. Иң беренче таяныч кешенең ичке рухы һәм ул тәрбияләнергә тиеш бала туганчу. Менә Шәмсия ханым әйтте, карыннан ук башланып, шәхес булып җиткәнче барлыкка килергә, тәрбияләнергә тиешле безнең бурычыбыз. Руфия ханым, сезнең фикерегез кыскача гына? Мин бит инде яшьрәк булам. Менә шуңа да модул дип әйттем, Шәмсия инде мине дөрес килешмәү диде. Элек бит менә сез әйткән әйберләр әлбәттә ул булырга тиеш. Ул элек шулай булган да, аңлагыз әйме. Чөнки 80% тел сакланган авылларда ул менә әле бездә капка төбенә чыгып утырган әби-бабайлар белән сөйләшә идек. Без алардан шуның хәтле күп мәгълүмат алганбыз. Ә бүгенге балалар алай үсми бит. Алар авылга кайтсалар да шул планшетта утыралар. Алар бит анда да әби-бабай белән әллә нәрсә аралашмый. Күпчелек турында сүз бара. Шуңа күрә ниндидер теге акыллы фикер генә бу чиракта эшләми бүгенге балаларга һәр хәлдә. Әйме, шул ук авыл балаларда бит бүген русча сөйләшеп йөри, үзара сөйләшеп йөриләр. Шуңа күрә менә дәүләт тарафыннан телнең дәрәҗәсен үстермичә, без гаиләдә генә саклап кала алмыйбыз. Сакланыр ул Алла теләсә, әйме, 15-20%, ләкин күпчелек турында сүз алып барганда алай булмый мөмкин түгел. Элек җиңелрәк булган телне сакларга, Тукайлар заманында да ул проблем булган, ләкин ул вакытта да авылда яшәгән, төп халык безнең авылларда яшәгән. Шуңа күрә бөтен татар зыялылары авылдан чыккан да, чөнки алар телне камил белгәннәр. Менә безгә Исмәгыйль абый әйтә, мәрхүм Татарстан яшьләренең редакторы, сез татар телен белгән соңгы буын дип әйтәдер юлаймы. Мин инде менә әле үземне чагыштырам, 60-70 яшьлек зыялылар белән бездә инде бүген алай телне белмибез. Менә хәзер китап радиоларын тыңлатам, балаларга да әдәби әсәрләрне, аудиоларын аңласыннар, тыңлыйлар һәм миңа әйтәләр, әни бу сүзнең мәгънәсе ничек диләр. Ягъни алар бүгенге балалар алар бөтенләй икенче мөхиттә үсә, рус мөхитендә үсә. Шуңа күрә аларны менә азмы күпме шуннан йолкып алу өчен безгә телнең дәрәҗәсен үстерергә кирәк, дәүләт дәрәҗәсендә үстерергә кирәк. Гаиләгә генә сылтап калдыру бу кыйммәтләрне без аңлаганны бөтен кеше аңлый дигән сүз түгел, аларга ул кирәк түгел. Барыгызга да бик зур рәхмәт безнең белән элемтәдә булганыгыз өчен. Уңышлар теләп калабыз, сау булыгыз. Туган телгә хөрмәт иң беренче чиратта үз телеңдә аралашудан башланадыр мөгаен. Һәр кешенең дә изге бурычы үз телен саклап, аны инде киләчәк буыннарга җиткерү. Исәнлектә күрешергә язсын.